Габдулла Тукай, Кадер кич. Сүрәи Кадердән. Бу кадер кич, елда бер кич, Барча кичләр изгесе. Сафланыр таптан бу кич Мөэмин күңелләр көзгесе. Сафланыр ул, пакьләнер, Бик зур Ходайның дәүләте, Һәм төшәр ул көзгеләргә Күк кабугы шәүләсе. Шул капугдан күндерермез Тәңремезгә без теләк. Бер кадер кич Тәңре каршыңда Мең айдан изгерәк. Җөн мамыктай әйләнер җирдә бу кич әрвах вә рух, Һәм фәрештә сафлары җирдә йөрер меңнәр горух. Ул мәләиклар җыярлар тол, ятимнәр яшьләрен, Барча көчсезләр зәгыйфьләрнең аһын-каргышларын. Күз яшеннән, төрле рәнҗештән ясап зур энҗеләр, Ул мәләик гарше-көрсине бизәр һәм энҗеләр. Таң сызылганча йөрерләр Әйтмичә һичбер каләм. Тик диерләр, барча мөэмингә, мөселманга сәлам.